Bu yıl Мәгариф һәм фән министрлыгы безнең татар теле укытучыларына зур бүләк ясады. Алар ныга татар теле дәресләрендә куллану өчен әсбаплар кайтардылар. Менә мондай әсбаплар безнең мәктәпләргә инде 30-35 еллап кайтмагандыр. Алар шул кадәр шатландылар укытучылар һәм үзләренең зур рәхмәтләрен җиткерәләр. Шуннан да Татарстанның Мәгариф һәм фән министрлыгы моңа кадәр ел сайын төбәкләрне бар тик дәресләр һәм методик кулланулар белән генә тәкъдим итә иде. Узган ел Казан төбәк мәктәпләрен диварларга элмә кулланмалар, татар рәссамнарының репродуктив эшләрен, татар тел дәресләре өчен һәр төрле таблицалар бүләк итте. Кабинетыбыз бар, кабинетыбыз җиһазланган, рәхмәт үзебезгә әлеге вакытта әлегенә килде. Татар yazıcılarının resimleri, alfabet hem tabliçalar bir yaxşılar bize Tatar teline kullanmalar. Bu künni Kazanның kıymetli күчтәнәчләрен forumga килүче һәр татар теле укытучысы да үз мәктәбенә алып китте. Bir карасаң балаларга татар телен укыр һәм өйрәнер өчен барлык шартлар да тудырылган. Укытучылар да бар, дәреслектәр дә җитәрлек. Бар тик ата-аналарның аңнагына барып җитеп булмый. Бик теләүләре юк, конечно. Иртәгә инде вот как раз отдельно татар ataların, anaların, balaları bilen birlikte uzdurma klibi şunday cayılış. Su vaprosu küterme klibimiz kakras. Ni gelsin bizim balalar özünün ana tilin elengisi kilemey. Şu vaprosunu bilme klibisi atasına, anasına. Şehir мәктәбендә татар теле укыту буенча 30 еллар артык бай тәҗрибәсе булган Россиянең атказанган укытучысы Ульян шәһәренең 28-нче мәктәбе директоры Әсхат Фәизов хәзерге чорда татар телен укыту нык авырлашты ди. Әлеге мәктәптә укучы 200-дән артык татар баласының нибары 120 ишегенә татар телен туган телен дип язган. 1 сентябрьгә элекерәк уздырабыз собрание инде. Шул собраниедә күтәрәбез, чакырабыз инде шул татар халыкны дигән шикелле кемнең баласы безнең школга килә укырга инде. Аларга убеждаем, хотим дивизиндә чтобы алар өйрәнсеннәр татар телен. Ну, беренче класска баралар әле. А вот күчкә инде 5-нче класска, 6-нчы класска буталар наоборот китә баралар. Был һәрбер сыйныф параллелендә безнең һәрбер класста татар теле өйрәнәләр. Шәһәрдә түгел, бүген саф татар авылларында да балаларның үзара аралашканда рус телендә сөйләшү дә зур проблема булып тора. Әйтегез әле, балалар дәрестән чыккач, тәнәфестә, урамда нинди телдә аралашалар алар? Авылыбыз татар авылы, татарлар гына яши, күбесе татарлар яши һәм алар һәр вакытта да тәнәфестә дә, урамда да, балалар уйнаганда да берче татар телендә генә сөйләшәләр. Татар телендә дә аралашалар, рус телендә дә аралашалар, безнең арабызда рус балалары да укый. Моннан берничә ел элек татар балалары күпләп укый торган мәктәпләрдә ана теле кабинетлары һәм төбәкне өйрәнү музейларында булдырылган иде. Бу Ульяновскийның 64-нче мәктәбендәге татар конкурсы музее. Самовар һәр татар йортында иң кадерле әйбер булып саналган. Ул һәр өйнең түр башында торган, нинди дә бәла-каза чыккан очракта да иң беренче самоварны өйдән алып чыга торган булганнар. Бу мәктәптә быелгы уку елында 842 бала укый. Шуларның 197-се татар милләтеннән. Шуңа күрә дә киләсе уку елында монда саф татар сыйныфы ачарга ниятлиләр. Татар теле внеурочной деятельностьта 1-нче класстан 11-нче класска хәтле 2 сәгать ата сайын укытыла. 2-нче елга ата-аналар теләге буенча җыйнабыз 1-нче татар классы ачарга. Ул класста татар балаларына укый. И ул дәресләр барысы да татар телендә булачак. Форумны ачу тантанасында өлкәнең мәгариф һәм тәрбия министры урынбасары Ирина Киселева туган телләрне саклау ата-аналардан торса, укыр өчен шартлар тудыру министрлыктан тора дип белдерде. Вопросы сохранения и поддержки родных языков имеют, конечно же, приоритетное значение. И именно система образования играет и должна играть важную, очень важную роль в процессах возрождения, сохранения и развития национальной культуры и языка народов, проживающих на территории Ульяновской области. Бүген Ульяновск өлкәсендә татар телен укыту мәчетләр белән бергә шәһәр китапханәләрендә дә оешкан, якшәмбе мәктәпләрендә дә алып барыла. Шундый яхшы эшләп китте, 2нче ел инде, 2нче класс формасында 15 бала йөри. Шулай укуга кул тотылып кына каждый якшәмбе көнне үткәрәбез. Бүгенге көндә инде пока сөйләү формасында әйләндек. Үзебезнең 39 хәрефтән 6 хәрефнең яшьсә аңлатканы әлдек. Алар инде аны яттан беләләр. Китапның татарча дәфтәрнең әниятенең исәнләшү белән саулашуын да беләләр. Сүз дә юк. 1000 еллык тарихы, мәдәнияте һәм әдәбияты булган милләтнең телен мәчет китапханәләрдә укытып кына саклап калып булмый. Ләкин ни эшләмәк кирәк? Күп милләтле Россиядә бүген вазгыять шундый. Бер генә милләт бөек тә, бер генә тел
кирәк. Татар теле бар тик татарга гына кирәк. Шуны истәттек. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, татарлар.